Сәлам, кадерле дуслар. Эфирда янәдән сер итеп кенә тапшыруның чираттагы чыгарылышы һәм мин алып баручы Роза Хайруллина. Дусларым, күптән түгел генә без сезнең белән бөек шәхесебез, халкыбызны үзенең матур иҗаты белән шатландыручы, матур мәгънәле шигырьләр язып, аларга моңлы көйләр иҗат итүче Мидхәт Абделманов белән татлы әңгәмә тәкъдим иткән идек. Һәм әңгәмә барышында озакламый аның 75 яшына багышланган бик матур күңелле юбилей концерты оештырылачагы турында да сезгә сөйләгән идек. Менә ниһаять бүген 28 март Башкортстан концертлар залы берничә минуттан Мидхәт абыйның 75 яшьлек юбилеена арналган матур зур тамаша башлана. Бу концертта әлбәттә бик популяр җырчылар белән бер рәттән яшь көчле талант ияләре дә үзләренең чыгышлары белән бәйрәмгә нур өстәячәкләр. Әлегә инде сезне әлбәттә кызыклы сәхнә артына чакырабыз. Репетицияларын күреп китик безнең артистларыбызның. Һәм инде юбилей булгач бәйрәмгә әлбәттә юбилярның якыннары, туганнары һәм республикабызның җитәкчеләре дә ашкынып килеп җиткәннәр. Аларның барысы белән дә сөйләшеп алыйк әле дусларым. Композитор, язучы Мидхәт Абделмановның юбилей кичәсенә әзерлек алдан ук бик кызу барды. Башкортстан концертлар залына килеп керү белән фойе бизәлеше дә күз явын алып торырлык иде. Килгән кунакларга, тамашачыларга тәмле ризыклар татырга, татлы эчемлекләр эчәргә, фотозонада фотога төшү мөмкинчелеге дә оештырылган иде. Әйтергә кирәк, бу көнне концерт күрергә килгән тамашачылар белән бер рәттән Мидхәт абыйның бик күп туганнары да аны котларга һәм тамаша карарга килгәннәр. Без концерт барышында җырчыларга Мидхәт абый турында фикерләрен, теләкләрен әйтергә мөмкинчелек бирдек. Мидхәт абый Абделманов исемен ишетүгә бөтен кеше аны җырчы буларак беләдер дип уйлыйм. Чөнки ул үзе дә гомер буе җырлар белән шөгыльләнгән. Бик авыр хезмәттә, төзелештә эшләвенә карамастан, ул шигърияткә урау юллар белән килеп тә менә шушындый бүгенге көнгә матур уңышларга иреште. Ул иҗади эшчәнлеген бары 2002 елда гына башлый. Менә әле 15 кенә ел үткән дигән сүз. Кайберәүләр бит инде гомер буе эшләп тә бу уңышларга ирешә алмый. Аның җырлары беренче ишетелүдә үк популяр булып китә. Ни өчен? Без аның белән бу темага сөйләшеп утырганыбыз бар. Мидхәт абый әйтә торган иде. Әгәр үзеңнең күңелеңдә туса, үзең кичергән вакыйгалардан, кичерешләрдән торса шигъри юллар, аларга үзеннән үзе көй салына һәм алар кеше күңеленә барып җитә ди торган иде. Менә аның чынлап та гади генә эчтәлекле аның шигырьләре, хәтта аның шигырь китаплары да юк бугай әле. Әнә ул барысында композиторлар аның сүзләренә җыр язып, ул үзе күбесенә җыр язып, үзе үк шуларны җырлап йөреп, туган моңны аралар. Шуңа күрә алар бөтен кешенең күңеленә барып җитә, популярлашып китә. Аны бит инде безнең Башкортстанда гына түгел, Татарстанда, хәтта оннан читтә дә, кайда башкорт, татар халкы яши, тыңлап моңланалар, сагынып җырлыйлар. Мидхәт абый белән инде күптәннән танышдырсың әйткәндә, ничә еллар икән шутлаганым да юк. Безнең берничә җыр инде әйтәләр бит иҗат җимешләре дип безнең бар ул. Һәм менә Гөлназ Асаева белән дә без җырладык дуэт. Шулпаным булсаң гына ул тамашачыларыбызга киң таралды. Һәм ул җырны сорап та җырлаталар. Халык үзе дә яратып җырлый. Димәк, композитор үз эшен дөрес эшли. Ул җырның мәгънәсендә теге сүзләрен үзе яза. Теге тормышчан аның сүзләре милләт өчендә борчылып яза, туган якны яратып яза, сөйгән ярларны сөйләсе дә юк инде. Менә бүген дә өр-яңа менә табадан төште генә дисәң дә була сагынулар дигән җырны тамашачыга тәкъдим иттек. Бу җырда туган якка булган мәхәббәт, туган яксыз яшәп булмый һәм туган якны сагынып
зар кичмичә, менә шитне ташла да туган янга кайт дигән мәгънәле менә шундый җыр башкарып чыктык. Аллага шөкер, менә бүген дебют булды. Киләчәктә дә Алла бирсә, әле Мидхәт абый белән яңадан яңа матур җырлар белән тамашачыларыбызны шатландырып, куандырып, тагы да сәнгатебезгә үзелешебезне Алла бирсә китербез. Мидхәт абыйның хезмәт юлын бәяләп, республикабыз җитәкчеләре дә сәхнәгә менеп, мактау сүзләренә күмеп бүләкләр тапшырдылар. Һез инде бүгенге көндә безнең республикала гына түгел, башка төбәкләрдә дә танылган шагыйрь, композитор, һезнең йырдарыгызны бөек артистлар гына түгел, хәтта үзебез дә табын артында матур итеп, кинәнеп йырлайбыз. Һезгә зур итеп рәхмәт. Тәүрәттән бына һезнең шундый матур иҗатыгыз, ул ике көчле халыкты, башкортты, татарды дуслаштыра, берләштерә торган халык, берләштерә торган иҗат. Һезгә бына артабанда шундый матур шигырьләр, матур көйләр, матур йырдар иҗат итәргә рөхсәт итегез. Чөнки һезнең йырдарыгыз, һезнең моңдарыгыз безнең күңелебездә лә, яшәешебездә лә матурлыкты, яхшылыкты байыта, яшәү мәгънәһе өстәй. Хау булыгыз, бай булыгыз, бар булыгыз, исәнлек, хаулык һезгә. Менә безнең комитет рәисе, беләһегез, уны Гилмудинов Илдар Ирек улы, ул үзе Татарстан депутаты. Менә һезгә шундый матур рәхмәт хаты җибәрде һәм кайнар сәламнәрен һезгә тапшырырга кушты. Тагы ла һеҙҙе юбилей менән, байрам менән. Ир-егеттәр тыуа ергә, һис зарланмай ауыр яғмыштан. Ләззәт тапкас гаять зур эштә. Ашкына мин барам яныңа, һин минең гомерлек илаһи терәгем. Ул бына йырҙарҙы яҙа икән бит, ул бөтә күңелен һалып яҙа. Ул бер ваҡытта ла йырҙы һатам тип яҙмай. Бына артисттарға ул бер ваҡытта ла туғаным һатып алалым мин йырымды тип бер ваҡытта тәҡдим итеп йөрөмәй. Ысынлап та шулай. Инде хәҙерге көндә бына баҙар экономикаһы менән бүгенге көн шарттарында сәнғәт ниндәйҙер һатлыҡҡа әйләнде, һатыуға әйләнде, алып һатыуға әйләнде. Һәм уның ҡайһы бер осраҡта хатта уның тәме лә юҡ. Мидхәт ағайҙың йырҙары һәр береһенең тәме бар, уның һәр береһенең йөрәге бар, уның күңеле бар. Бына шул яғынан айырылып тора. Быға инде уның ысын күңеленән яҙып сыҡҡан, ысын күңеленән ярып сыҡҡан йырҙары быға дәлил. Шуға күрә Мидхәт абайға мин бик ныҡ рәхмәтлемен. Уның шундай матур йырҙарын ул миңә нисектер йырлап ҡарар итеп кенә биргәйне бит инде, ул халыҡ күңеленә үтеп инде. Бына шул яғы менән мин уға рәхмәтлемен. Аллаһы бойорһа, Мидхәт абайға оҙон-оҙаҡ ғүмерҙәр, оҙон-оҙаҡ йәшәһен һәм тағы ла бына шулай ысын күңелдән, патриотик рух менән һуғарылған йырҙары тағы ла күберәк Мидхәт абыйны шушы матур юбилей белән тәбрик итәсе килә. Аңа беренчедән исәнлек, саулык. Ул инде һәр кем ул саулыкты теләгәндер. Һәм инде озын-озын иҗади уңышларда аңа киләчәктә дә шундый матур җырлар. 15 елдан ашу белән инде. Шул 15 еллар үтеп киткән. Менә ул ничек 15 ел элек шундый энергичный, настырный дип әйтергә кирәк. Ул үзенең фикерен җиткерә белә. Яшьләр белән сөйләшә белә, дипломатиясы бар, халык белән бик матур аралаша. Аны менә инде бүгенге килгән артистлар да һәммәсе дә үз дәүәтисе кебек, үз бабасы кебек, үз дусты кебек кенә түгел, чын күңелдән, чын йөрәктән шулай килгән кешеләр. Артистлар да ул, халык та шулай. Шуңа күрә менә шушы җылылык,
дуслык җылылыгы тамашачы арасында булган җылылык Мидхәт абыйга озын еллар әле дәвам итсен. Һәм инде һәрвакыт шулай. Теге яшьләрчә аның күңел 18дә һәрвакыт шаярада белә, вакытында ниндидер дөрес юлга, ниндидер советлар, теге киңәшләре белән дә һәрвакытта теге корыгына түгел, шын иттереп, шын дусларча иттереп, абыйлар иттереп, шын абый кебек юл күрсәтә торган кеше. Аның киләчәктә шушы кояш нуры кебек яктыртып торган аның иҗаты да булсын, янында Хәлил апа белән тормыш иптәше балаларының, аныкларының игелеген күреп, тигезлектә озын гомер яшәргә Ходай насыйп итсен. Мидхәт Мәҗитовичка зур иҗат уңышлары, озын иҗат гомере телим. Һәм калган гомерен сау-сәламәт булып, бәхетле, шатлыклы, куанычта яшәргә насыйп булсын. Мидхәт абый белән без инде күп еллар иҗатташ дуслар бер яктан һәм икенче яктан без инде тормышта да аның белән аралашып яшибез. Һәрвакыт телефонда сөйләшеп, ул Казанга килсә, мин Уфага килсәм, аралашабыз. Мин аны менә шундый йомшак күңелле, шундый ярдәмчел кеше буларак беләм. Һәрвакыт аның белән төрле киңәшләшергә була, теләсә нинди темага сөйләшергә була Мидхәт абый белән. Аңардан һәрвакыт ниндидер менә таяныч тормышта, ниндидер ярдәм, ниндидер киңәш табасың аңарга. Үзенең борчыган сорауларга ул сиңа ярдәм итә. Әгәр инде сорасаң. Шуңа күрә мин менә шундый затлы кеше белән, Мидхәт абый кебек затлы кеше белән дус булуыма, аралашуыма, иҗатташ дус булуыма бик шатмын, горурланам. Аның җырлары мине үзенә игътибар гаҗәлеп итте. Мин аны беренче танышкач та миңа җырлар предлагать иткәч, мин аны караган идем. Аның халыкчан, моңлы җырлары да күп. Минем репертуарда берничә моңлы җырлары бар, һәм инде дәртле җырлар, яшьләрчә дип әйтәм мин аны. Мин менә һәрвакыт шаккатам, шушы яшендә Мидхәт абый ничек шат күңелле, ничек яшь, дәртле булырга кирәк йөрәк белән. Шулай бит күңеле яшь. Аның менә тимә дигән җырын җырлый мин, дисәнә дигән һәм башка шундый менә Асаев Рөстәм белән безнең башкара торган Исеңдәме дигән дуэтыбыз бар. Алар бөтенсе дә дәртле, шундый тормышчан җырлар. Һәрвакыт мин әле менә үземнең концертка килгән идем, юбилей концертына Казанда да, шунда да аптырадым. Каян чыга икән шушы яшьтәге кешегә шул хәтле яшьләр кебек, яшьләрдә генә була торган дәрт дип. Һәрвакыт шулай дәртле булсын, озын гомерле булсын. Зур рәхмәтләр матур җырлар өчен Мидхәт абыйга. Казанда яшәгәч, без Башкортстаннан килгән үзебезнең якташларыбызны һәрвакыт җылы итеп кабул итәбез. Ул Казанга килсә, шундук шылтыратышабыз, бергәләп җыелышабыз. Менә иҗатташ дусларым, якташларым Рөстәм Асаевлар, анда Баянчы Илфат Шайховлар белән кем Мидхәт абыйны белә, барыбыз да җыелабыз, аның белән утырып шәйләр эчәбез. Шул вакытта инде Мидхәт абый үзенең яңа шигырьләрен күрсәтә, ниндидер яңа идеяларын, җырларын күрсәтә. Кемгә нинди җырышый, шунда ук алып калабыз инде. Мин бик сокланам Мидхәт абый белән, Мидхәт абыйның менә шу тормышка карашы белән, шундый өлкән яшенә карамастан, ул һаман янып яши. Үзенең менә миңа язган җырындагы ялкын дигән җырындагы кебек, һаман ялкынлы булып яши. Ул нидер эзләнә һаман. Шундый булырга үзем дә хыялланам менә картайган көннәрдә. Әлбәттә телим инде Мидхәт абыйга тагын матур җырлар язсын иде. Бүген көндә бик күп языла җырлар, шигырьләр, теге шырт-пырт дип әйтергә, теге мәхәббәт турында 2 көнлек җырлар. Мидхәт абыйның сүзләре дә, җырлары да аның эчтәлекле, бик тирән мәгънәле җырлар һәм шулай ук безгә җырчыга җырларга баранда. Урысча әйткәндә там есть что попеть. Шуңа күрә андый язучылар, андый энтузиаст дип әйтергә инде. Әлбәттә ул бит инде моның белән акча эшләми, моның белән ул үзенең җанын, үзенең рухына байлык таба, ризык таба. Чөнки тән ризыгы белән генә яшәп булмый, кешегә күңел байлыгы да кирәк. Менә шуның артыннан сагынып, тартышып, тырмашып йөри торган кеше ул. Бик зур рәхмәтле мин аңа. Мидхәт әфәнде бит инде ул төзүче, үзенең һөнәре буенча. Менә хәзерге шушы соңгы елларда аның инде шагыйрьлек һәм музыкантлык таланты, булай әйткәндә теге
буылып яткан чишмәдән ургылып чыккан су шикелле, фонтан шикелле бәреп чыкты. Мин инде аның иҗатын әйбәт беләм, чөнки җырларын караганым бар иде. Менә икенче китабның баш сүзендә мин язган идем, бөтен шушы иҗатын барлап дигәндә. Менә гаҗәеп матур шушы концерт бара. Күп җырчылар, бик матур җырчылар, шул үзле тавышына карап сайлаган. Ул да бер үзенә күрә талант. Чөнки җыр язганда композитор ал ишетергә тиеш. Кемгә бирсә җыр китә, кемгә бирсә җыр яңгырый. Менә аңарда шушы тыймлыкта бар. Менә кешедә әгәр дә күңелендә шундый рухи көч булса, иҗат ташып торса, ул озак яшәячәк. Менә әле алда да, яңадан да 75 яшын йөгереп яшәр әле дип уйлыйм. Кайда йөрсәм дә, ниләр күрсәм дә, бик сиңа иркәм, һәр вакыт сиңа. Ашкына йөрәгем, ашкына, ашкына йөрәгем, ашкына күңелем. Һич белми ул алда нинди көн күререн. Мидхәт абыйны якташлар, авылдашлар бик хөрмәт итәләр, чөнки ул мәчет төзеде, күп хәйрия концертларын оештырды. Шул Мидхәт абыйга ныклы саулык, озын гомерләр телибез һәм без аны яратабыз. Ул бик шундый ярдәмчел кеше, электән үк мин ничәмә еллар беләм инде, концертлар организовать иткәндә дә ул шулай өйрәтеп безне дөрес юлга бастырып йөрде бит инде. Менә бүгенге көнгә хәтле без арым белән дусбыз. Менә бүген шундый матур концерт бара, тулы заллар. Инде аның җырларына килгәндә инде ул шундый мәгънәле, туган як, шундый патриотический Башкортстан, менә шундый җырларны яза бит инде әле ул. Менә миңа да бер җыр язды. Ул инде менә тимер чыбыклар, теге необычный сүз ул тимер чыбыклар инде бәйли туган якны менә электр линияларының шушының турында миңа җыр язып бирде. Ул туган як белән бәйли действительно, аны уйлап карасаң, юл буйлап узатып килделәр бит инде ул тимер чыбыклар. Шундай интересный гына җыр язды. Аңа инде иҗади уңышлар телим, шулай сәламәт булсын. Безнең белән булсын, бергә булайык, матур яшәйек. Мидхәт абыйга исәнлек, саулык, тазалык, 80 яшында шулай матур итеп гөрләтеп, көлеп үткәрергә язсын. Мидхәт абыйның җырлары минемчә барсы да хитка әйләнә, чөнки аның җырлары барсы да төпле, тирән мәгънәле, тормышсан. Хәзер бит инде безнең күбесе килделе-киттеле җырлар җырлый. Инде Мидхәт абыйның җырларына килгәндә, менә аның җырлары бик төпле. Һәм Мидхәт абый тормышта да шахсан үзенә килгәндә бик гади, ярдәмчел, бик тырыш миңа бабай була инде, чөнки минем әти-әниемнән олырак кеше. Шуңа мин аны бик яратам, ихтирам итәм, хөрмәт итәм һәм аңа алда көндә бары тик сәламәтлек телисем килә һәм иҗат юлы гел шундый матур, якты булсын. Мидхәт Абдулманов мен электән эшләйм. Беренче бергә язган җыр Ашкына гомер. Һәм инде уның история бик кызык. Ул мине өйдән уятып, компьютерны йып, Красносойск курортына алып китеп, комнатала бикләп яздырды. Аслапта шулай итеп язылган җыр 3 көн курортта эшләп, икебез утырып прямо Аснапта менә яздык. Чөнки җыр языр өчен уединение кирәк.
беркемдә камасаламаһын. Шуның өчен бергә китергә булдык. Һәм шулай дип беренче яңа өр-яңа беренче йыр тулды. Ашкыныма гомер дигән. Һәм шул вакытта шу мәлгә тиклем мин аны гилдә шигырьләрен укып барайым. Иң мәгънәле шигырьләр уның китабында хайлап алып мәйтем. Митхат абый бу шедеврально. Һәм инде шулай дип йырларны үзләрен алып, шунда йырлар туа башлана. Гүзәл язган музыка карашлары арасында шан дус дигән җыр. Һәм шуныкәндә ул язган сүзләргә халык яратып тыңлый. Менә йырлай бит инде. Халык исенә таңның йырларын ничектер особенно итеп хайлап тыңлай. Шуның өчен мин бик рәхмәтлемен Митхат абыйга. Ул минең өчен олатай һәм аснапты как күрешәм, миңа аңлата, как вот аснапты минең үземне олатайм юк. Митхат абый минең аснапты олатай. Мин аны гелдә тыңлап торам һәм инде аңа теләм тик халык исәнлек белһен, что мин аны асны гүлдән нәгътәреп яратам. Ул шундай кеше, менә һин ярдәмгә мохтаҗ булганда көтеп утыраң бит инде. Халайдан ярдәм. Шул вакытта ул һидгән күк как теге волшебник, добрый волшебник бар, шуның өчен ул шырылдата, менә һиңа ярдәм кулын һуҙа. Шундай кешеләр үрәк булһын. Җиңмәсен бит зәйтүн гөлләр, тамчылар тамсайды. Тамчыларга кушылып гел, йөрәкләр янсайды. Эй җаный, тамчылар тамсайды. Синдә дә миңа карата сөю янсайды. Русча әйткәндә шушындай әйтем бар бит инде. Безнең очраксыз очрашулар юк дип. Миндә инде шушы очраклылык буенча Митхат абый белән танышып киттем. Шушы танышуыма бик тә шатмын. Һәм инде Митхат абый белән алдагы көндәрдә тагын 2 җыр иҗат итәсе бар. Аларны инде әле эшлибез. Алар өстендә эшлибез. Тиздән инде сезгә шушы яңа җырларны ишетербез дип уйлыйм. Язган шигырьләре бик тирән мәгънәле, иштәлекле. Аны авылда гына түгел, бөтен республикада, Татарстанда, Башкортстанда бик хөрмәтлеләр, бик хөрмәтле кешебез. Без аның белән бик горурланабыз. Аларга исәнлек, саулык телибез. Авыл халкын хөрмәт итә. Олы кеше итеп без аны яратабыз. Аның шигырьләрен яратабыз, җырларын хөрмәт итәбез. Аның туган көненә килдек инде, хөрмәт итәргә. Ул безгә Митхат абый гына түгел, безнең олы абыйыбыз, безгә настоящий, безгә абый, чын күңелдән әйтелгән сүзләр. Аларга озын гомер, бәхетлек, балалар шатлыгы, оныклар шатлыгы телевизор аларга, семьясы белән. Бүгенге концертка килгәнебезгә бик шатбыз. Бик матур концерт. Килеп кергәнчек шул хәтле матур итеп безне каршы алдылар. Шулай ук Митхат абыйга тагын да без бөтен котларга кушылып, тагын да үзебезнең теләкләребезне әйтәбез килә. Аңа исәнлек, саулык, иҗади уңышлар, озын гомер телибез. Сезне туган көне белән озын гомер сиңа, тазалык, исәнлек, саулык, шушы Аллаһка биргән гомерне үз аякларың белән үзеңнән исән-сау яшәргә ясын. Безнең гаиләбездә үрнәк булып тора. Без аны бик яратабыз. Менә шушы җырлар аның барлык иләр яшь вакыттан килгән бит инде. Без аны җырлап үстек. Безнең менә гади табыннарда. Хәзер ил күләмендә чыккан өчен шу кадәр шатланабыз җинегез өчен. Шу кадәр аның яшьлектәге хыялы тормышка ашты. Аңа шуңа күрә яңадан яңа әле
бирешмәсен, яңадан-яңа шигырьләр көтеп калабыз, җырлар. Шулай ук мәшһүр җырчыларыбызга да бик рәхмәт. Аның җырларын шулкадәр матур иттереп, кешенең күңеленә, йөрәгенә җиткереп җырлыйлар. Аларга да бик зур рәхмәт. Җизнәйбезне чын күңелдән шушы матур юбилей белән котлыйбыз. Бәхетле булсын, таза булсын, хәлләпа белән, тигез хәерле картыклар белән яшәсеннәр. Улларының ярдәмен, игътибарын тоеп яшәсеннәр. Концертка әзерләнү бик кызу һәм кисергәнешле барды. Һәм бер аз мин тулкынлану да кисердем. Чөнки Мидхәт агай бит инде безнең өчен бик нык хөрмәт иткән олы шәхес. Уның йырдарын Татарстанда ла, Башкортстанда ла йырчылар бик яратып башкаралар. Бик күп йырчылар йырлай уның йырын. Һәм шуны әйтеп үткәм килә. Менә ошо проектты безгә ышанып тапшырулары менән һәм үземнең ошо проектта оештыруда катнашуым менән бик бәхетлемен. Булын булгач, ул булында бүтән чәчкәләр үсәргә тиеш. Сарысы да, кызылы да, зәңгәре дә, вагы да, корасы да. Шуңа күрә, монда, гомумән алганда, бүтән темалар ачылды дисәм дә була. Кайбер номерлар әле үзенең хуҗасын тапмаган кайбер җырлар. Күп җырлар үзенең хуҗасын таптылар. Менә аны уже башкача берничектән итеп булмый. Күпме тырышсаң да, аны яхшыртып булмый. Менә шу, мен бик канәгать, бик рәхмәтлемен. Улыма, иптәшемә, тормыш юлдашым, мин аны кәләш дип йөртәм, аңа мен рәхмәтлемен. И Алла Тәгаләгә. Зур рәхмәтлемен Туган тел телекомпаниясына. Ул яшь булуга карамастан, халык арасында зур баһа яулады, зур уңышка иреште. Эшләр бар әле, так, тел турында, мәдәният турында, һәм башка өлкәләрдә күп. Икенчедән, халыкта бу нигә туган телгә ыңгайрак карарсың. Ни өчен дигәндә, туган тел тырыша телне сакларга, халыкны сакларга, и без дә аны сакларга тырышырга тиешбез. Я хочу, чтобы у него были идеи, был креатив, было желание, было стремление развиваться, писать музыку, песни, с утра просыпаться, звонить молодым своим коллегам, единомышленникам, знаете, писать новую музыку, летать в Казань на самолете. Представляете, человек 75 лет, но на 2 дня летает в Казань. Мидхәт абыйны чын күңелдән котлыйм. Туган теле белән шул зур күркәм бәйрәм, юбилей. Аларга сәламәтлек, тазалык, уңышлар, кәефләр, иҗади уңышлары. Алдагы елларда да безне шушындай матур мәгънәле җырлар белән безнең күңелне юындырсын. Алдагы елларда да иҗади чишмәләре күпереп торсын. Мидхәт абыйга рәхмәт. Безнең татар башкорт халыкның күңелендә аның җырлары яшәп тора. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шуның белән Мидхәт абый Абдулмановның 75 яшьлек юбилейына арналган юбилей концерты тамам. Без дә үз чиратыбызда Мидхәт абыйга ныклы сәламәтлек, гаилә иминлеге, киләчәктә дә әле рәхәтләнеп, иштәлекле шигырьләр, моңлы көйләр язып, халкыбызга хезмәт итүен телибез. Мин тапшыруны әзерләп алып баручы Роза Хайруллина сезгә һәр вакытта да кәефләрегез күтәренке булсын дигән теләктә сау булашам. Исән, имин булыгыз.